Hayırlı gün muhterem televizyon karşılar. Bugün 19 Ağustos ertesinde sizin bilen efirden men Qabat Nazım Seferi bulurman. Ömürleri boyu üzerine urun tabu almayı intügüsüler var. Alar atlagan sayın iş urunu alıştıra. Bir urundan iki urunga köşine hem bari bir tırmıştan zarlana. Tüşken urunda taş bulup işevçiler köpke baxitlerek. Andılar işten hem tırmıştan tem tabıp, bulğanına şıkrana kılıp, üzlerine yüklengen missiyonu öteu bilen meşgul. Bugün şunday baxitli zatlarının birisini çakırdık studiyaga. Василия Шайхулла кызы Рахимова 1955 елның 2 апрелендә Биектау районының Әлдермеш авылында туа. Журналистикага ул яшүсмер чагында ук кирип китә. Авиация моторлары җитештерү берләшмәсенең Завод правдасы күп тиражлы газетасында башта штаттан тыш хәбәрче, аннан журналистика факультеты студенты һәм дипломлы белгеч булганнан соң 40 елга якын шул газетаның хезмәткәре була. Танылган каләм иясе дин галимнәренә, атаклы хәзрәтләргә һәм абыстайларга багышланган күп санлы китаплар авторы. Hayırlı gün Vasile Hanım. Hayırlı günler bulsun, cumga erteleri bilen. Mine avulda гадәттә авылда туган балаларның күбесе хатын кызлар инде педи институтын сайлыйлар, иратлар авыл хуҗалыгы институтын сайлыйлар. Сез менә бөтенләй теге татарга хас булмаган журналистиканы сайлагансыз. Нинди юл, нилектән килеп чыкты монда юлны сайлау? Ул гаиләдә менә безнең әдәбиятка, сәнгатькә мәхәббәт бар иде. Дәвәти 84 яшьләрдә булгандыр минде татар халык әкиятләрен укытадыр иде. Шуны сәнгатьле итеп укыйдыр идем кичкенәдән. Аннарысын әйтемнәргә, мәкалләргә бай як безнең. Безнең телдә шундый канатлы сүзләр бик күп. Һәм менә шушы әйбер мәктәптә укыганда минем татар теле әдәбияты укытучым Фәүзия апа Минхажева моны сизгән, укытучы сизә бит инде татар теле укытучысы минем иншаларымнан. Шуннан ул миңа әйтә, Василия ди, әйдә ди, журналистикага керсең син ди. Менә ди безнең мәктәптән ди, мин 26-нчы татар мәктәбендә укыйдыр идем. Менә ди безнең мәктәптән Роза Сафиуллина ди, китте ди журфакка ди. Әйдә син дә шунда барырсың ди. Менә ул беренче күрсәтте әйе. Шуннан инде мин әйтәм, ана нәрсә кирәк икән соң, ничек? Менә анда ди яза башларга кирәк ди. Мен әйтәм, ничек яза башларга икән инде. Безнең ул вакытта урта мәктәп 9-10 класс укучыларын производство практикасы дигән әйбер бар иде. Һөнәри юнәлешләр бирү максатыннан кемне төзелеш фирмаларына җибәрәләр иде, төзелеш трестларына, кемнәрне заводларга. Мин авиатөзелеш районы, ул вакытта ул Мәскәү районы аталадыр иде. Безнең мәктәп 22-нче завод, Горбунов исемендәге авиация заводына. Менә анда ди, ничек бара сезнең практика ди, нишлисез, сезне ничек каршыладылар? Менә шуларны яз әле ди. Мин инде 7-8 җөмләлек язманы 3 көн яздым инде. Аннан соң менә ди, анда ди газета да бар ди, анда татарча газета да бар ди. Ну минем үткенлек булганмы, үҗәтлек булганмы, мин шушы язмамны тотып, ничек итеп безнең практикабыз бара дигән язмамны тотып киттем редакциягә. Һәм менә ул беренче язмам минем чыкты. Беренче язмам басылып чыкты. Алга газетасы иде. Һәм нәрсәсе кадерле бу язмаларның син әле мәктәп укучысы, 22-нче завод самолетлар җитештерү, бөтенләй яңа зур тармак. Бу баланың язмасы нәрсә инде, бу нишләп ире инде димәгәннәр. Миңа канатлар куеп, аның беренче язмасы хәбәре дип биргәннәр. Безнең яшь хәбәрчебез Василия Сахипова яза дигәннәр. Бу бит инде ниндидер бер тәриш бирә, стимул бирә. Шуннан соң безнең татар мәктәпләре Казанда санаулы заманнар бит инде. Шуннан Татарстан Дәүләт радиосының балалар һәм яшүсмерләр бүлегендә тапшырулар сырыйлар, информация кирәк. Атна сайын тапшыру чыга. Нәсима апа Әхмәтҗанова. Безнең радиода эшләгән. Әйе, ул мине гел чакыра иде инде. Силим, ул текстлар язып бирә. Шулай итеп булганы сөйләп, 2 атнаның берсендә диярлек шулай башланды. Сез университетка кергәнче үк инде журналистика шөгыльләнә башлагансыз булып чыга. Әйе. Менә бу Алга газетасының редакциясе мине инде һәр атнада эш бирәләр иде. Аларның бит завод дип кенә карасы түгел, һәр заводның үзенең мәдәният йорты, балалар мәдәният йорты, спорт заллары, гөрләп торган чаклар. Алар миңа тема биреп торалар, мин
язып торам, һәм әйтәләр, вот журналистика бүлегенә керер өчен бу язмалар кирәк була дип. Менә шул рәвешчә тырышып 10 классны бетергәндә мин инде журналист буласымны аныклаган идем. Аннан соң сез журналистика бүлеген тәмамлыйсыз һәм таш булып төшәсез. Шул ук үзегез язышкан, үзегез үк практикага җиргән завод күпчеләрдә газетасына. Әйе. Менә шунда ничә ел эшләдегез? Шунда мин 34 ел эшләдем. Субханалла. Эшче хәбәрче булып башлаган идем, студент булып язган идем. Штаттан тыш хәбәрче дигән сүз бар иде бит инде. Аннан инде мин штатка алындым. Үсеш баскычлары уздык. Без эшләгән заманнарда 76 елдан 2000 елларга хәтле ничә төрле хәлдә газета чыкты. Фото сул белән дә чыкты. Аннан инде компьютерлар чыкты. Әле теге Татмедиа инде хәзерге Идел прессның 4-нче катында хәрефтән җыйган заманнар да бар иде. Менә шушы этапларның барысын узылды һәм ул миңа зур бер тәҗрибә мәктәбе булды. Василия ханым, 34 ел бирендә эшләү бик күп вакыт инде ул. Казанда яшәп, Казанда язышкансыз, мин беләм, о кадәрсендә Казанда чыга торган республика матбуатында, журналларда, газеталарда язышкансыз. Тәкъдимләрдә булганнарда ни өчен менә шундый бер урында гына эшләү ул теге сезгә күнегелгән урында биттегезме, сез башка төрле сәбәпләр булдымы, эш урыныгызны алыштырмагансыз? Әйе, ул турыда әллә ни уйланылмады да инде. Мин алай темаларга кытлык кичермәдем. Мин үзем тема уйлап таба идем, үзем кызык әйберләр уйлап таба идем. Һәм заводта бит инде ул заманнарда 10 мең кеше эшлидер, 8 мең кеше. Әлбәттә, теге айрым хезмәт тармагында эшләүче алдынгылар турында язмалар кабатланырга да мөмкин. Шулай да мин менә шушы кабатланудан кача идем һәм башкалардан аерылып торып дип әйтим инде. Минем иҗат кысаларым заводта гына туктамады. Татарстанда, Казанда нинди татарча газеталар бар, барысына языша идем. Ул вакытта завод тормышы, партия тормышы, комсомол тормышы, профсоюз тормышы, спорт тормышы, дасаф тормышы. Аны бит без үзебезнең газетада күп темаларны эшлибез. Ул бит әйтик, республика газетасында эшли икән, ул айрым бер бүлектә эшли. Безнең монда иркен һәм шушы санап киткән темаларны мин рәхәтләнеп бүлешә идем. Татарстан яшьләре белән дә, ватаным Татарстан белән дә, радиога да язадырым, промышленность бүлегенә, яшьләр бүлегенә. Шуңа күрә теге мин кытлык кичермәдем менә андый ихтыяҗ. Телевидениега йөридерим, яшьләр тапшыруларына, комсомол тормышы. Иҗат иткәнсез булып чыга инде. Әйе, мин ездем менә, иркен ездем мин. Василия ханым, менә ул вакытта әлбәттә теге һәркемнең үзенең эшләгән чоры кадерледер, ләкин менә бүгенге күзлектән чыгып караганда хәзерге журналистикага йөрәгегез әрнейме? Социаль челтәрләрдәге язучыларга йөрәгегез әрнегән вакытлар буламы? Йөрәк әрни, әйе, ул әйберләргә. Күп әйберләрне. Ну, инде аннарысын әйтәләр инде, вот пенсионерларның, иде утыручы әбиләрнең бу инде шулай яшьләрне мыжгуы диләр инде. Бер Гамил Нур әйтте, бер вакытның ниндидер хата күрдем дә әйттем дә. Әйе, Василия апасының шикелле дворниклар кирәк монда шушы Фейсбукта чистартып утырырга дип. Мине бигрәк тә нитә дулкынландыра, күңелемне тынычлыгын ала, яшьләрнең менә шушы әйтик заводта эшләдем бит инде берләшмәдә. Минем белән бергә үк эшләгән кызлар отпускага китәләр, бер айдан соң киләләр, газета төпләмәсен ачып та карамыйлар. Кем нәрсә язды икән, нинди вакыйга булды икән, нәрсә булды икән дигән әйбер юк. Менә бит шул Ешманың шул сені туйдырган, сен шунда хезмәт куйган коллективның тормышын белмичән теге салкын гына карыйлар. Битарафлык. Менә шул миңа бик шак катырадыр. Эшне сагынныңмы, коллективны сагынныңмы дигәчтен алар миңа бик сәерсенеп карыйлар. Менә мин алар каршысында сәер булганмындырмы, алар минем каршыда сәер булгандырмы. Менә эшләгән
иешмаңның син хезмәт куйган тармакны яратмыйчан эшләп булмыйдыр. Шуннан да шулайдыр. Бер урында бирәктә, бер урында 34 ел яшәү өчен шуннан да аның өчен яратырга кирәктер. Ләкин безнең белән бергә укыганда төркемдәшебез Миләүшә бер әйтә торган сүзе бар. Урысча әйтә торган ул сүзне. Таксист не муж, журналистка не жена дип. Менә тормышта сезнең шундый дилемма килеп баскан булмады менә ирегез тарафыннан тормышта дип әйтәм. Гомумән хатын-кыз бит инде ул хәзер журналистикада бик күбәйде ул. Иратлар киресенчә әзәйде. Ләкин заманында журналистика ул ират профессиясе иде. Анда кыюлык сырала, анда җиргә кирәк, анда гаилә дип кенә яши торган профессия түгел, безгез беләсез. Ну менә бу Берләшмә газетасында эшләгәндә, әлбәттә безнең эш режимы иртәдән кичкә хәтле иде. Инде атна уртасында партия конференциялары була икән, яки анда мәдәният йортында чаралар була икән, ул көнне инде сыңарып кайтасың. Ул гаиләңә әйтелә. Гаиләгә андый тоткарлык булмады гаилә тарафыннан. Әмма без эшкә килүгә безнең редакторыбыз шулай ук журналистикада азу тишет чыгарган, үзе дә бик күп матбугат чараларында язышкан Нурулла Бегиндуллин. Ул әйтәдер, журналистның эше нормалашмаган аның өчен кичке 9-да юк, иртәнге 6-да юк. Ул үзенә ярып игәдә кайта ул дигәнме? Әйе. Шулай дип әйтәдер, һәм мин моны шулай үземә куйдым. Шулай тиештирде. Шулай тиештеп куйдым һәм шулай яшим мин шулай. Менә әле бу арада гына менә сез минем уйларны әйттегез. Минем кызым журналист, улы кызым. Әлбәттә аның өчен бик күп бәйрәмнәр артында, компьютер артында уза. Инде аның шушы эш өчен җанып эшләгәненә чыдаган гаиләсенә кияүгә рәхмәт дип елмаеп утырам. Шулай, әнисенең профессиясын яратмаган кеше ул профессияны сайламас иде. Шуннан да шулай. Гаиләдә мөнәсәбәттән тора бит бөтен нәрсәдә. Әйе, менә берәр чарадан кайтсам, инде менә бу дин иреге килгәннән соң бигрәк тә мин дини газеталарга яза башлагачтан бик күп чаралар була торган, шуннан кайтам да, ике кызым мине көтеп алалар. Көтеп алалар да, әни, нәрсәләр булды, кемнәр булды, кызык итеп сөйлә әле дип. Мин инде теге арып кайтсам да балалар кызыксына икән, бердән алар шушы вакыйга белән кызыксына, икенчедән дин темасы белән кызыксына, өченчедән әнисенең сөйләве аларга хаҗәт. Алар мине сирәк күрә индеме, мин аларга сөйлидерим. Һәм үзләрен кызыксынырган сорауларга бирәм. Ул минем өчен ниндидер бер мини пресс-конференция буладыр. Һәм үзенә күрә тәрбиядә булган. Үзенә күрә тәрбиядә булган. Кеше кызым да минем журналистикада башлаган ие. Ну, хәзер ул укыту белән шөгыльләнә. Ну, журналистика аңа шулай ук ят түгел. Ят түгел, ул үзен кешен ул тармакта да матур гына алып бара ала. Әсилә ханым, сезнең тиктәгән аңына монда китаплар йөрмәсе дип әйтергә кирәк имеш. Сез дин турында китаплар язасыз хәзер, име? Моңа ничек килдегез? Дингә килүегез сәбәпче булдымы? Әлбәттә, китап язу өчен телне үзләштерергә кирәк, фикерне үзләштерергә кирәк. Ул теге тәҗрибә туплаганнан соң китап яза башлый кеше. Менә моңа ничек килдегез? Әңгәмә башында әйттек бит, инде кай вакытта кешенең үсеше, син аралашкан кешенең уңышлары кабат-кабат күз алдыннан уза һәм языла. Дин темасына дингә килгәннән соң мин бик күп яздым. Мәдинә мәчете имамы, андагы эшчәнлек, хөрмәтле безнең остазыбыз, аксакалыбыз Гыйльмулла Хәлиуллин турында. Ул әле алтын йөрәкле ир кеше конкурсында җиңеп чыга. Әле ул үзенең туган ягында мәчет төзеттерә. Әле ул тагын башка авылда мәчет төзелешне башлап җибәрә. Әле ул ятимнәр йортына тагын зур-зур бүләкләр балалар илтә. Яки аларны алып кайтып мәчеттә кунак итә. Яки анда мәчеттә лагерьлар. Шуннан әйтәдерим. Гыйльмулла абый, сезнең турыда инде газетлар гына, сезнең турыда язарга газетлар кысалар гына тар, китап кирәк дип. Шулай әйтә торгачлар берсендә әйтә, ну язын да алсам ди. Әлегә баяк шуннан башланды, име? Әйе, менә шуннан башланды. Дөресен әйтергә кирәк, әле бит газетта эшләү бер хәер, китапта язу, китап язу бөтенләй икенче тармак. Шулай итеп кешеләр ничек язганнар икән, минем шикелле журналистлар ничегрәк әзерләнде икән бу китапларны дип, аларны карый, шулай итеп кирип кителде.
Һәм бүген сезнең җәмгысе ничә китап булды инде? Менә минем- 10-дән артык. Менә минем әле табадан гына төште дип әйтәбез бит инде. 9 августта презентациясы булды, тәкъдим итү булды. Әлмира апа Әдиятуллина турында китабым чыкты. 14-нче китабым. Субханалла, субханалла. Шулай булсын, дәвамлы булсын эшегез, ләкин безнең тапшыруыбыз азагына якынлашты. Хәзер без Марсель Пруст соруларына күчәбез. Буларны төшереп алалармы? Кичерәләр соңыннан. Сезнең төп сыйфатыгыз үзегезнең. Тәвәккәллек дип әйтсәм дә була, тырышлык дип тә әйтсәм була. Иратлардагы сез югары бәяләй торган сыйфатлар. Күп сөйләшми, үз эшен белеп эшләүче кешеләр әлбәттә һәрвакыт хөрмәткә лаек. Хатын-кызлардагы Хатын-кызлар чиста булырга тиеш дип уйлыйм мин. Пөхтә. төп җитешсезлегегез үзегезнең. Төп җитешсезлегем, мин әгәр дә бер эшкә алынам, ул эш барып чыкмый икән, мин аны үҗәтләп тагын башка. Азагына кадәриме? Үзәтлегеме? Сезнең өчен иң зур бәхет нәрсә ул? Иң зур бәхет күп нәрсәләрдән тора. Исән сау булып, гаиләң синең тирәнлегеңдәге кешеләрнең исән сау сәламәт булып яшәүләре. Тормышта иң сөймәгән нәрсәгез? Ялагайлану. Ялагайлану мисалларын күп күрәбез инде. Бер вакытны әнигә әйткән идем, син безне шулай үстермәгәнсең инде, без яраклаша белмибез дигән идем. Менә кызым, 2 кыз үстерәсең, син иретерсең инде диде. Без иретмәгәнме? Тормыш Ул девизыгыз. булмый икән, булмый икән. Тормыш девизы. Минем тормыш девизым шигъри юллары белән. Әллә кем түгелбез, әмма ким түгелбез, әллә кем булганнардан. Шулай булсын, шулай булсын. Шулай итеп матур итеп яшәгез һәм башкаларга да тормышны матур итеп күрергә ярдәм итегез. Рәхмәт. Адәм баласы бу дөньяга үзенә бер бурыч үтәү өчен дип килә. Шул йөкләмәне кешеләр алдында да, Аллаһ алдында да кызармаслык итеп, намус белән үтәргә язсай дигән теләктә бүгенгә сезнең белән сау булашам, исәнлектә күрешик.